Исәнмесез, хөрмәтле укучылар? Чираттагы физика дәресебезнең практик өлешенә рәхим итегез. Беренче өлештә без сезнең белән өйрәндек, нәрсә ул җисем, яисә физик җисем. Без сезнең белән өйрәндек, нәрсә ул материя, һәм без сезнең белән танышып үттек, нәрсә ул матдә. Хәзер әйдәгез практик биремнәрне үтәп карыйк. Сезгә экраннарда күрсәтелгән төрле физик җисемнәр, мәсәлән, анда төрле стаканнар бар, кадаклар бар, линейка, ниндидер такта кисәге, карандаш һәм блокнотик. Шушы физик җисемнәр нинди матдәләрдән тора ала? Шул турыда фикерләп карагыз. Шушы физик җисемнәрнең состав өлешен тәшкил иткән матдәләрне атый алгансыздыр дип уйлыйм. Әйдәгез бергәләп аларны санап чыгыйк. Мәсәлән, безнең стаканнар ясалган булырга мөмкин пыяладан, ясалган булырга мөмкин пластиктан, һәм хәтта төрле савыт-сабалар ясалган булырга мөмкин төрле балчыклардан. Кадаклар инде билгеле безнең ясала төрле тимерләрдән, тимер бу очракта безнең матдә булып чыга. Такта кисәгенә карасак, такта кисәге ул үзе физик җисем, аның матдәсе булып тора агач. Киләсе физик җисем булсын безнең линейка. Бу очракта ул ясалган агачтан, шул ук вакытта сезнең инде кулланышта да күргәнегез бардыр. Була безнең пластик линейкалар, була безнең тимер линейкалар, һәм булырга мөмкин хәтта мәсәлән пыяла линейкаларда. Блокнот белән карандашның матдәләре инде безгә шулай ук таныш. Блокнот ул ясала кәгазьдән, карандаш ул шулай ук ясала безнең агачтан һәм графиттан. Хәзер янә игътибар итик экраннарга. Бирелгән сүзләрдән матдәләрне аңлаткан сүзләрне әйтегез. Шулай итеп китерелгән исемлектә дәфтәр ул безнең физик җисем, кәгазь булырга мөмкин шулай ук физик җисем дә, һәм физик җисемнең матдә өлеше буларак булырга мөмкин матдәдә, бур ул шулай ук матдәдә булырга мөмкин, физик җисемдә булырга мөмкин, тәрәзә ул физик җисем, пыяла инде матдә, бензин матдә, су матдә, боз матдә, диван физик җисем һәм утюг инде шулай ук физик җисем. Охшаш бирем, киләсе исемлеккә игътибар итәбез. Бу юлы инде җисемнәрне аңлаткан сүзләрне әйтегез. Димәк, хөрмәтле укучылар, бу исемлектә безнең китап ул физик җисем, самолет ул физик җисем, корыш, ягъни сталь ул безнең матдә, алюминий шулай ук матдә, балавыз яисә воск ул шулай ук матдә, кыш була инде физик җисем, фарфор матдә, чынаяк физик җисем һәм кургаш, ягъни свинец ул шулай ук безнең матдә, ләкин кайбер очракларда без төрле физик җисемнәрне дә кургаш дип атыйбыз, шуңа күрә бу урыннарда инде игътибарлы булырга кирәк. Хөрмәтле укучылар, без сезнең белән төрле физик җисемнәрне аларның төсенә карап, формасына карап, зурлыгына карап, төрлечә тасвирлый алабыз дип әйттек. Хәзер китерелгән фигуралардан артык фигураны сайлап алыгыз. Бу биремгә дә җавапны сайлый алгансыз дип уйлыйм. Әйдәгез аны бераз аңлатып та китик. 5нче фигурага игътибар итсәк, анда безнең квадрат ул үзенең кечкенә булуы белән аерылып тора. 4нче фигурага игътибар итсәк, ул безнең яшел төстә, ягъни үзенең төсе белән аерылып тора. 3нче фигурага игътибар итсәк, ул безнең түгәрәк, ягъни үзенең формасы белән аерылып тора. 2нче фигурага игътибар итсәк, аның безнең рамкасы юк, ул шуның белән башкалардан шулай ук аерылып тора. 1нче фигура исә безнең бөтен яктан да идеаль, шуңа күрә бу очракта безнең 1нче фигура артык килеп чыга. Шулай итеп, хөрмәтле укучылар, бүгенге дәрестә без сезнең белән янә күп кенә яңа физик төшенчәләр белән, яңа физик терминнар белән танышып үттек. Дәресләр дәвамында сез янәдән-янә яңа сүзләрне һәм яңа терминнарны өйрәнә барырсыз һәм шул рәвештә шушы фәннең, физика фәненең теленә, төшенә барырсыз. Хәзергә исә безнең чираттагы дәресебез дә ахырына якынлашты. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр исән-сау булыгыз.